режиссер Ғабдулла Кариев. Biz шундай театр түзербіз. Аның исеме алтын харфләр белән язылыр дигән. Исәнмесез, мөхтәрәм телевизор караучылар һәм уенда катнашучыларыбыз. Чыннан да Ғабдулла Кариевның әлеге хыяллары чынга аша. Хәзерге көндә республикабызда бик күп театр эшли, халыкка хезмәт итә. Аның исемендәге театрда бар. Бүген безнең башваткыч тапшыруында кунакта Ғабдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театр артистлары. Birinci oyunçumuz Tataristan'ın at kazangan artisti Emine Galiyeva. İkinci katnaşuşumuz şulay Tataristan'ın at kazangan artisti Firnat Nasibullin. Hem indi şiber, talantlı artistkimiz Albina Gayzullina. Muhterem jigitler, kızlar, oyunumuzni boshlab jibergancha men endi biroz gina qoidalar bilan tanishtirib ketirga tegishdir sizni. Ekranlarda shaqmaqlar. Şu shaqmaqlarga 21 so'rovning javobi yashirilgan. So'rovlar mendan, javobi sizdan. Javobni yangiratirish uchun albatta usteldagi tüymelerga bosarga kerak bo'lacak. Shundan so'nggina siz javobni yangiratib o'tarsiz. Har bir durust javob uchun 1 bal topshiriladi. Shunisi aytib ketara kerak, boshvatqich topshiruvi bizning shunisi bilan o'zinchalikli. Har bir o'yinda qatnashuvchimiz bugun bo'lak bilan qaytib ketashadi. Әле ул гына да түгел, o'yinda eng ko'p bal jig'an o'yinchimiz bizning super o'yinda qatnashirga mumkinlik tutacak. Super o'yinda qatnashib, super o'yinga super etib javob beruvchi bo'lib chiqa ekan albatta. Super bo'lak bilan da qaytib ketish mumkinligi zo'r. Super bo'lakni nasa deb o'ylaysiz? Ul da bo'lsa, Tatariston Yangi Asr teleradio kompaniyasidan azarlangan maxsus avtomobil. Oyunumuzni boshlab jiberibez. Hem endi birinchi so'rov, üstten asqa birinchi son 5 harfdan turgan so'z. Men sizga Ғабдулла To'qay shi'ridan bir kuplet o'qib o'tarman. Mana bunda bir so'z chiqib qolgan endi. Kuldiradыр, o'ynatadir, tag'i o'tgan g'umurni o'ynatadir. Ay. Basıldımı? Bilasiz men ishik. Fernand baribirda joylab qonashiq ishig'ini tüymaga bir necha bosib qo'ygan edi. Shunga Fernand sendan so'ramay mumkin tugul. Javob Халыққа дәрсі ғибраттыр, театр, көңілде йоқлаған дәртні уятыр. Дұрыс сәфәрин! Театр. Нишегірек келіп әлектегіз бұл театрға? Хам ғуммен театр ішшәнлігі нишегірек башланып кеттір? Мен бұл театрда 8 жыл ижат етем. Аллаға шүкір, бик рахатланып. Әлбәттә, килгән елларны гастрольләр күп булды. Без ул шырда хәрби гарнизоннарда иҗат итеп йөрдек, бит спектакльләр куйдык, күрсәтик солдатларга. Анда бит инде Рәсәйне йөреп чыктык дип әйтергә мөмкин инде. Кырым якларында булдык бит инде, бик еш дип әйтергә кирәк. Ләкин мин бердә үкенмим. Ил гизу, ил жүрү миңа бик ошый, чөнки яңа атмосфера, яңа шәһәр, яңа матурлык, яңа гүзәллек, монда бит инде истә калып менә сөйләрлек. Һәм минем шундый гадәтем бар, мин гастрольгә чыккан саен балаларыма бүләк алып кайта торган идем. Ул бүләкләр инде тау-кадар булды. Әйе. Менә шул. Әлегә өелеп яталар, кирәк чакта кулланалар балалар, шулай бит име? Яхшы, рәхмәт матур җавабыгыз өчен. Кызлар, сездән дә сорашып үтәсе килә бит. Сез ничегрәк килеп эләктегез бу театрга, гомумән бу коллектив ниндирәк сезнең өчен? Минем килеп эләгү бик кызык булды. Әйдәгез, сөйләгез әле. Минем алда шундый сорау туды. Әлмәткә барыргамы, Казанда калыргамы? Без ул вакытта Лилия исемле дус кызым белән бергә жирәбә ыргыттык. Менә жирәбә ыргыткач кайсысы чыга? Шунда барабыз. Әлмәт чыкса, Әлмәткә китәбез. Казан чыкса, Казанда калабыз. Бик ансат булган. Менә Казан чыкты. Казан чыкты. Казан чыкты, Казанда калдык. Казанда калдыгыз. Һәм Үкенмим. үкенмисез. Әйе. Яхшы, бу ошый сезгә, бу эшчәнлек һәм бу театр ошый. Театрымны да бик яратам, Казанымны да бик яратам. Нинди уку йорт тамамладыгыз сез? Менә театрда эшләр өчен театр училищесын тамамларга кирәк. Яхшы. Менә мин дә шулай ук театр училищесын тамамлап, дипломны кулга алуга, менә безнең бүгенге көндә дә театрыбызның баш режиссеры Ринат Мирзахасанович безне шулай театрга чакырды. Һәм инде без кыш тоткандай, сөенеп, шатланышып шул театрга юл тоттык. Һәм инде менә аңа да әле бүген уйлап утырам, 17 ел гомер узып киткән икән инде. Менә Аллага шөкер, шушы театрыбызда хезмәт итәбез. Аллага шөкер, бик дус, бик тату яшибез. Безнең инде
олылар, олы буын артистларыбыз да бар, урта буын, біз инде хәүзі, біз дә урта буынға кіріп барабыз, яш артистларыбыз да бар. Ләкин шуңа да карамастан біз бергәләшеп, ничектер шулай дус, тату, туганнар кебек аралашып яшибез, Аллага шөкер. Миңа калса инде моңа безнең җитәкчеләребезнең дә өлеше бик күп тиядер. Чөнки менә шулай коллективны дус бердәм иттереп тоталар. Без менә рәхәтләнеп иҗат итеп ятабыз. Ey, alga taба da şulay olsun. Alga taба şulay olsun. Amin. Fenat, senin neyden başlandı soң? Benim icat tırmışıma. İyi, mene koyda okudun sen? Şu Men bitinde yaş kişi tügel. Şağıştırmaşa. Vallahi şağırtırmaşa. Gımımi tiyatr aktörlük stajı benim 22. yıl. 13 yılımda Tinşinun tiyatrına bula gittim. Bana 8. yılımda Allah'a şükür şuşa tiyatrda icatım devam ettim. Demek, әлегә шушы катнашучылар арасында иң стажлысы сез. Stajı yok, Emine'nin de stajı baytak bulga tiyеш. 97 yıldan beri. Nişe Demek, әле монда сөйләшер сораулар, сөйләшер темалар күп. Taң attırga bula. Алайса, алга таба сөйләшербез. Давам итәбез. Alga gittik. Рәхмәт. Чираттагы сорау Сулдан оңга 2-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Диалог формасында төзелгән сәхнә әсәре. Жанрларга кагыла инде. Бина иң беренче төймәгә китереп бастыгыз сез һәм сезнең җавап Драма. дөрес нәкътә шулай. Бер бал сезнеке җавап дөрес. Hadi молодец. Сезнең театр кайсы драматурглар белән эшли? Театрның бүгенгесе көндә Аллага шөкер репертуары бик бай. Без инде үзебезнең классик драматургларыбызның да әсәрләрен бик күп куябыз. Безнең Яшь классик драматурглар. әсәрләребез. Менә безнең Асыл кыш җыры спектакленең драматургы Рузәл Мөхәммәтшин. Яшь драматург, Әйе, бик яшь драматургларыбызның берсе. Димәк, репертуар зур сезнең. Теге драматурглар буенча да өлкән драматургия, яшь драматургия да бар шулай бит, әйме? Ә менә режиссерларга килгәндә. Читтән чакырылган режиссерлар да бик күп куя башлады бездә. Әйе. Мәскәүдән киләләр. Кемнәр ул исемнәрен әйтеп китегез әле белсеннәр. Йомрыбаш спектаклен бездә Корабельник ханым куеп китте. Шулай ук безнең Бурятиядан килеп Сайжин Жамбалова дигән танылган режиссер, ул килеп бездә Хикмәт әкиятләре дигән спектакль куеп китте. Һәм бу спектакль бик уңышлы булды. Бу спектакль Тантана театраль премиясында беренче иң шәп балалар спектакле дигән урынны алып, хәзер инде алар менә ул спектакль белән дөресен генә әйткәндә кайтып та кермичә фестивальдән фестивальгә очып йөриләр. Димәк, сезнең театрның аягы җиңел булды. Әйе. Шушыннан башланып китте. Аларга да, сезгә дә уңышлар теләп калыйм. Рәхмәт. Давам итәбез. Чираттагы сорау Сулдан оңга 5-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Әйтемдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк. Нәрсәгә ышанма, акылга ышан диләр. Иң беренче төймәгә китереп басты Альбина. Альбина, сезнең җавап. Икеләнәм. Бәлкем шулайдыр, бәлкем юк. Йөрәк. Йөрәк, икеләнүгез юкка гына түгел. Әлегә бу җавап дөрес түгел. Ни кызганыч. Менимчә хатынга ышанма. Әлбәттә, сезнең бу җавабыгызда ниндидер бер хаклык булырга мөмкин. Шаярту. Туры да килә кебек. Ләкин әлегә дөрес түгел. Йөз кыяфәт тирәсендәрәк бу әйбер. Альбина, төймәгә бастыгыз сез һәм җавап сакал дөрес. Грим бүлмәләрегез бармы? Гомумән ничегрәк оештырылган бу процесс? Грим бүлмәләре замечательный. Беләсең, безгә килеп башка театрлар кызыгып китәләр. Әйе, чөнки безнең уңайлыклар бар. Бүтән уңайлыклар бар, Аллага шөкер, якты, чиста, пөхтә сүздә юк. Рәхмәт безнең җитәкчеләргә. Театрыбыз хәзер бик матур, сүздә юк. Шәһәр уртасында. Менә мин мәсәлән үзем йөрим, метракка чыгайым белән. Миңа бик җайлы. Имәнеңдә торам. 15 минутта мин эштә. Килеп җитәсез. Әйе. Тамашачыга да бик уңайлы дип саныйм мин мәсәлән. Яхшы, давам итәбез алга таба. Чираттагы сорау өстән аска 3-нче сан 5 хәреф. Шымырт чәчәк аткан вакытта кызлар җилкенә. Балан чәчәк аткан вакытта нәрсә сикерә. Табигатькә чыгабыз. Су буйларына төшәбез. Нәрсә сикерә? Су фирнат, нәрсә сикерә анда? Бер балык исеме ахырысы.
Юкмы? Әлбине нәрсә дидең әле? Salam, Салам. Балык бит инде. balık. Тимәгә басып җавапта бирсәгез Әминә. Әйе. Әлбәттә, Әлбинең шуның өстенә генә басты, ул тимәсенә басмады. Ә монда тимәсенә басты. Әминә һәм җавабын да бирде. Әминә бер бал сезгә. Балык сикерә. Кызлар, җегетләр темасына кирип киткәч, хәләл җифтләрегез, сөйгән ярларыгыз белән танышу ничегрәк булды сезнең? Гаилә тормышыгыз ни хәлдә бүгенге көндә? Шул турыда да беләсе килә. Минем хатыным, җәмәгатем Рафил, синең райондашың, Балташ районы, Борнак авылынан, Бик җүнле кешедер. бик замечательный җүнле кеше. Мана җүнесе юк. Ничек булды танышу? Гүзәлияне Кәрим апа чакырган үзенең бенефисына. 60 яшьлек дип истә калган инде ул. Гүзәлия торган Роза апаның күршесендә яшәгәннәр Кәрим апа белән Гатабый Нуруллиннар. Анда укыганда торган квартирда. Менә Роза апа чакырган аны бенефисына. Аннан ишкәнем буенча инде халык әзрәк була калса, урыннар буш тормасын дип булсын дип чакырган идем дип кенә әйтеп куйды Роза апа. Ну чыннан мин аңа Роза апага рәхмәтле. Менә без Гүзәлия әле иң мөһиме банкетта менә каршына туры килде. Кара-каршы очраштыгыз. Кимгә карыйм дип каршыга карамыйча. Менә Ходай тәгалә төшергән дә куйган инде шунда. Шуннан сүз аша сүз китте инде. Син кая, мин кая, ничек тегендә монда укыйм, математическийда укыйдыр, педагогическийда. Әлбәттә заочный иде инде. Вот. Ие. Ул вакытта беләсезме, сатулар юк. Телефоннар юк. Мин көн сайын ярып барадыр Мирзагородкага. 8-гә кадәр барам, заказ биреп шулай яшәйдик. Соңга калган вакытында бер шалтатым 11-дә әтисе орышты. Малай, син ничәдә шалтатканы беләсеңме диде. Мөхәббәт бит нишәтәсеңә? Менә алай. Бабай булып куясын, уйламагандай Уйламаган инде ул вакытта уйламаган. Әй, Менә шулай итеп, Роза апага рәхмәт, Роза Хархманова. Һәм Кәрим апага рәхмәт инде. Әйе. Менә шулай итеп без тормыш курып җибәрдек Гүзәлия белән. Шушының белән. Бүгенге көндә улыбызга 16 яшь, кызыбызга чәшелмин кызга. 5-тә укый инде, 5-тә. 5-нче сыйныфта, ие. 11. Шул 11-12 тирәсе булырга мөмкин. 11 яшь. Яхшы рәхмәт. Әминә, сезнең гаилә хәлегез? О, минем гаилә хәле бик кызыклы булды безнең танышу. Сезнең бик кызык булып чыккан әле бөтен нәрсә. Чөнки мин театрга килеп тә кирдем, гашыйк та булдым. Кемгә? Ул вакытта театрның Режиссеры, артисты, юк. режиссер, драматург Менә бит. Фәнәвил Галиевка гашыйк булдым. Ләкин минем мәхәббәтем җавапсыз иде. 2 ел буе мин аны көттем. Җавапны. Җавапны. 2 елдан соң гына ул миңа гашыйк булды. Шулай итеп без аның белән тормыш кырып җибәрдек 2 елдан соң. Без тормыш кырып җибәргәннән соң Корт әсәре туды. Менә шушы Корт әсәрен без Фәнәвилнең 60 еллык юбилеена багышлап куйдык. Күптән түгел генә. Яңа гына, ие. Әйе, күптән түгел генә. Безнең мәхәббәт тарихы менә шушы Корт әсәрендә чагыла. Галәмәт бу. Әйе. Моны барып карарга кирәк. Әйе, килеп карагыз. Анда мин уйлыйм. Әлбәттә килеп карагыз. Яхшы. Минем прототипны әлбәттә мин Әйе. үзем уйный алмыйм, чөнки инде минем яшем туры килми хәзер аңа. Дип уйлыйсыз Мин инде. әйе, әзрәк улыгайбрак киттем хәзер. Минем прототипны уйный Альбина. Алга таба сөйләмәгез. Барып карасыннар, барып күрик шунда сезнең калган мәхәббәт тарихын. Альбина, бер генә монологны бәлки укып китәрсең, ә? Тегенә сүзен. Миңа бит инде 23 яшь. Ә Хәйдәр абыйга 42 яшь. Ул күзләрне мин иң беренче тапкыр нәкъ 20 ел элек 3 яшьлек чагымда күрдем. Ул күзләр шул кадәр сөеп, яратып минем әниемә карап торалар иде. Әнием нәрсәдер эшли, ул күзләргә игътибар да итми. Ә ул күзләр әниемнең һәр борылышын, һәр хәрәкәтен күзәтеп торалар. Менә шул чагында мин сабый бу назлы карашны үземә кабул иттем. Хәйдәр абый минем өчен дә кадерле, якын кешемә әйләнде. Сәлимә кызы булгангадыр. Ул күзләр миңа да яратып карый башладылар. Ул әлдә әниемне ярата бугай. Чөнки башка хатын-кызларга ул битараф. Менә шундыйрак. Ой, афәрин, афәрин. Качтыны Амина яшакларын. Әлбәттә шулай ук шушы юбилейны үткәргән өчен җитәкчеләргә бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә.
Рәхмәт, үзегезгә. Әлбәттә. Без күчегәле шулай да Альбина сезгә, сезнең гаилә хәле. 14 яшьтән таныш Рөстәм белән театр училищесына бергә укырга кердек, бер курста укыдык. Шуннан соң бергә театрга килдек. Аннан соң Рөстәм Тинчурин театрына күченеп китте. Мин инде шушында хезмәт итеп калдым. Аллага шөкер, исән-сау гына яшәп ятабыз. 2 улыбыз үсә, әти-әниләребез исән-сау, Аллага шөкер. Барысы да әйбәт. Эй, алга таба да шулай була күрсә. Амин, шулай булсын. Эй, әкияттәге кебек. Чираттагы сорау, өстән аска 6-нчы сан 8 хәрефтән торган сүз. Фамилиясе кирәк бу кешенең. Эшчеләр өчен клуб, театр төзеткән Казан сәүдәгәре, фабрикант. Альбина, сез бастыгыз. Алафузов. Алафузов, дөрес, бер балл сезнеке. Алафузов бинасы безнең театрга мин килер алдыннан гына бирелде. 96 елда ул безгә бирелде, әйме Роберт Муртазин килгәч, ачып җибәрдек без аны. Шунда без үзебезнең спектакльләрне күрсәтә башладык. Мәктәпләр белән эшләй башладык, кичке спектакльләрне уйный башладык. Аның бинасы бик матур иде. Ул элекке оперный театр шикелле, балконнары бар иде аның. Бик матур, Бик сәнгатьле, затлы итеп эшләнгән. бик театральный бина иде ул, әйе. Сүздә юк, сүздә юк. Хәзергесе ничегрәк соң? Бердә шул чаклы күңелгә рәхәт бина түгел мәллә? Якты, жылы. Әле безнең менә ул, мин хәтерлим, шулай ук бездә бит инде шул Алафузов бинасына килдек. Анда бик салкын иде. Ләкин без анда шундый салкын булуга карамастан, без анда ничектер шундый жылы иттереп эшли идек. Без анда хәтта теге әйдә барык кызлар карык спектаклен чыгарабыз, туннар белән чыгабыз, көтеп тора идек инде шул тун кию сәхнәсен туңмас өчен инде менә. Шуның кадәр салкын шундый Төрле шартларда эшләргә туры Төрле килде. шартларда эшләргә туры килде инде, әйе. Тамашачыны җәлеп итәр өчен нинди эшләр башкарыла? Тамашачы җәлеп итәр өчен бездә төрле спектакльләр куела, әлбәттә. Төрле зәвыклы кешеләргә. Безнең бит хәтта 3 яшьлек балалардан алып, менә әби бабайлар килеп карый торган безнең репертуар шуның хәтлек киң кырлы, шундый бай. Безгә менә 3 яшьлек балалар өчен дә спектакльләребез бар. Безнең менә шулай ук Тамга лабораторияларыннан үсеп чыккан Сәлам Актәпи, менә Йомшак хыялым, менә шундый спектакльләр әлбәттә ул хәтта садик балаларына да карарга мөмкин. Һәм шулай ук инде безнең олылар өчен дә мәхәббәт күгәрченнәре, ул инде безнең комедияларыбыз. Аны инде олылар килеп карарга мөмкин. Һәм шулай ук безнең гаилә өчен карый торган спектакльләре бездә бик күп. Бөтен гаилә белән килеп карый торган. Менә гаҗәеп Куянның Эдвардның сәяхәте спектакльләре, менә бу Хикмәт әкиятләре спектакльләре, алар барысы да гаилә белән килеп карый торган спектакльләр санала. Алга табада репертуарыгыз шулай киңәеп торсын әле, яме. Амин, шулай. Эй, шуның өчен бер алкышлап куйыйк әле. Дәвам итәбез алга таба. Чираттагы сорау Сулданонга 13-нче сан 4 хәреф. Күк шите, горизонт. Әминә басты төймәгә? Офык. Офык, дөрес, бер балл сезнеке, Әминә. Зур офыкларга барып җитәрлек гастрольләр сезоннары күп буламы сездә? Гастрольләргә еракларга чыккалыйсызмы? Кызыклы хатирәләр шушы гастрольдә бит инде. Бер вакыйганы сөйләп китәсем килә. Әйдәгез. Гастрольләр дигәннән инде. Шулай гастрольдә йөрибез, Галиябану спектакле белән Саба районнарында йөрибез микән инде. Һәм ахырдан бит инде Исмәгыйль Хәлилне атарга тиеш. Әйе. Һәм бер заманны гастроль бит инде төрле хәл бар, пистонда бетергә мөмкин, пуледа җитмәскә мөмкин, инде бер атна йөрибез бит инде. Хәзер шулай итеп терәде дә, хәзер баса тимәсенә атмый бит. Атмый. Шуннан Исмәгыйль аптырап тормады, аягы белән идәнгә сукты да шулай иттереп, пыф, аттым диде. Шуннан Хәлил җыгылды. Менә шундый хәл булды безнең. Яхшы, рәхмәт. Ә менә географиясы гастрольләрнең. Менә хәзер иң зурысы Грозный бит инде безнең. Хәзер Грозный. Менә бит. Булдык без Киргизиядә, Казакстанда, Төркиядә булдык. Ташкентта. Шулай ук Белоруссиядә булдык. Сезнең география зур икән. Әйе. Яхшы, өстән аска 9-нчы сан 2 хәреф. Казанда Никитин дигән кеше цирк тоткан. Татарлар менә шул Никитин циркын нәрсә дип атап йөрткәннәр? Нәрсә кәмите дип дөресрәк. Фирман ялгышмасам, сез беренче төймәгә бастыгыз, бугай. Дөрес. Ат кәмите. Фирнат бер балл сезнеке.
bir нәрсә карыйсы килә. Шулаймы? Сезнең башкаруда. Biz инде менә хезмәттәшем Альбина белән уйнасак кына инде хәзер. Бик әйбәт булыр иде. Әйдә. Әйдәгез әле. Әйдәм Альбина. Бу спектакльдән үзек була инде. Ширбәт ае дигән Александр Поповның пьесасы инде ул 2 кешелек кенә. Аны Хәбир Ибраһимов тәрҗемә итте. Илфат Дамир улы Камалиев сәхнәләштерде. Захит. Сара Җаным, күгәрченкәем. Сара күгәрченкәем. Захит, шушы кадәр матур бүлмәне, шушы кадәр диңгезгә терәлеп тора торган номерны кайдан эләктердең син? Ничек алалдың син аны, җан кисәгем? Синең өчен бер идәшәл түгел Сара күгәрченкәем, беләсең бит инде. Син бит минем алтын алмам. Синнән башка мин бит бер генә минутта яши алмам. Әйдәле, сөйләле шул шигыреңне миңа. Үзең миңа багышлап, миңа атап язган шигыреңне тагын бер ишетәсем килә. Ай, шулай, ай, сизгер икәнсең син, а? Мин бит сиңа Ширбәт аябызны бүләк итеп шигырь яздым. Тыңла. Салкын булам кайчак сиңа, үпкәләтәм кайчак сине. Тик барыбер яратам мин гомер иткән хатынымны. Сөям аны, сөям сине, сөям. Түзәм хәтта чәнечкеле ылысыңа. Нәрсә җитә хатынымның җан вә йөрәк җылысына. Әгәр Ходай чакыра калса, үз янына бер көн күккә. Алсын иде безне бергә. Тик бер көнне, бер сәгатьтә. Я, ничек? Искиткеч, Захит. Ошадымы? Бик ошады. Хәзер әйдә безнең танышкан көнне җырлаган җырыбызны җырлыйбыз. Шулай дисеңме? Әйдә. Әйдә, җырлап карыйк әле, яли. Çiçekler kübek kar yavar, hatırlatıp yemli may kişin, şımır çeşek akkan tuğayda, yürgen idik ikev nur kişip. Şımır çeşek atkanı tuğayda, yürgen idik ikev nur kişip. Афәрин җегетләр, кызлар, шул чаклы матур үзек карап үттек. Менә шул хөрмәткә бершәр бал тапшырыйк әле. Фернанд Альбина, бершәр бал сезгә. Карагыз әле, җегетләр, кызлар. Менә шушыннан бер сорау туа. Нинди рольләрне башкарга күбрәк яратасыз? Күбрәк комедия образында сатирик рольләрне тудырырга яратасызмы? Кызыклырак рольләр ошыймы үзегезгә яки бик шундый аянычлы, язмышлы образларны уйнавы кызыгракмы, рәхәтрәкме үзегезгә? Мин уйлыйм, комедия жанры ул бик авыр жанр. Уйнар өчен. Уйнар өчен бик авыр жанр. Карар өчен җиңел инде ул. Уйнар өчен бик авыр. Шәхсән миңа комедия жанры авыррак бирелә. Мин драма жанрын яратам. Кызлар. Мин үземне драма жанрында да, трагедия жанрында да, комедия жанрында да бик иркен тотам дип әйтә алам. Әйдәт инде. Альбина, сездә? Комедия жанры әлбәттә миңа ул ничектер күңелемә якын. Мин шундый характерный рольләрне бик яратам. Ләкин менә хәзер соңгы елларда ничектер безнең теге яңа режиссерлар киләләр бит инде. Һәм һәрбер килгән режиссер ничектер безне үзенчә күрә миңа калса. Безнең театрыбызның режиссеры, безнең төп баш режиссерыбыз ул безне бүтәнчә күрә, үзенчә күрә. Һәм килгән режиссерлар алар бит безне белмиләр. Шуңа күрә алар безне иштер башкача күрәләр. Шуңа күрә менә соңгы елларда Аллага шөкер шундый теге рольләребез төрле безнең. Һәрбер артистның да бик күп кулланалар. Теге комедиядә гына да уйнап йөрмибез без ничектер. Бик нык алышына менә шушы безнең хәзер жанрлар. Бу әлбәттә менә шуның хәтлек рәхәт һәм артистлар өчен бу бик зур бәхет миңа калса. Әйе, җаны да шулай. Яхшы, әйбәт. Ярар, дәвам итәрбез без алга таба. Сулдан уңга 16-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз булыр. Бу сүзнең антонимы кирәк, җегетләр, кызлар. Тиз. Һәм тимәгә басты беренче мине тиз генә. Озак. Дөрес, озак, 1 бал сезнеке. 1 бал сезнеке.
Саф дигәннән, менә озын-озак балачак премьерасы безнең әле күптән түгел генә дөнья күрде. Мостай Кәримнең озын-озак балачак дигән легендар әсәрен сәхнәләштердек. Моны инде сәхнәгә безнең Уфадан килгән режиссер, атаклы режиссер Илсур Казакбаев сәхнәләштерде. Менә бик тә шундый үтемле һәм бик ничек жылы спектакль туды. Килеп чыкты. Тамашачыларны әлбәттә көтеп калабыз. Шушы спектаклебезне Тамаша кылырга. һәрбер кеше килеп карарга тиеш. Бигрәк Сез тә үзегез уйныйсызмы соң? менә мин анда уйныйм. Шуңа күрә мин менә фильмдә Альбина Ак Йолдыз. мин анда Ак Йолдыз ролен башкарам һәм шуңа күрә тамашачыларны көтеп калабыз. Тамашачылар, рәхим итегез. Дәвам итәрбез алга таба чираттагы сорау. 17-нче сан 6 хәреф. Миңлебай Хайруллин кем ул? Иң беренче Фернат төймәгә басты. Кариев. Дөрес! Бал сезнеке, Габдулла Кариев. 12 яшендә үк Коръәнне яттан белгән шәкерткә Зариф Мулла Мужик исеме йөртмәсен дип Габдулла исемен бирә. Шуннан ул халык арасында Коръәнне яттан белгән Габдулла Карый буларак таныла. Татар театрының атасы Габдулла Кариев. Габдулла Кариевның иҗатын, әйтик, биографиясын, ничек нужаланып спектакль куйган чорларны тасвирлап, драматург Ркаил Зайдулла менә аның 120 еллыгына артист дигән спектакль пьеса язды. Һәм аны сәхнәләштерде безнең баш режиссер Ринат Мирзахасанович Аюпов. Ул бик уңышлы барды дип әйтергә кирәк. Ул бик тарихи спектакль. Менә Габдулла Кариев турында беләсең килсә, шул спектакльне карау җитәдер дип уйлыйм мин. Якынлашып килүче 21 ел, аның 135 еллыгы якынлашып килә бит. Алла биргән булса, безнең ул исәптән дә әзерләнү бара инде. Ә булай ел сайын традиция диярлек. Без май аенда, аның 8 майда туган көне. Һәм без театр белән кайтып Кулбай Морасага кайтабыз, спектакль уйныйбыз. Башта көндез инде музейда тамаша кылабыз, музейларның аның битендә янәшәгенә музее, каберенә барып зират кылу, ул безнең традициягә керде инде. Менә шундый эшләр башкарыла. Яхшы бик әйбәт. Бу традиция тагында дәвамлы булсын. Яшь артистлар да бу традицияны унытмасыннар. Әлбәттә. Фақат белеп үссеннәр дип кенә теләп калабыз. Афәрин үзегезгә. Артист спектакльнән бер монолог. Мөмкинме? Мөмкин генәме соң кирәк? Күгем минем кара булыт иде. Томаланган иде күңелем. Син килдең дә. Күтәрелде пәрдә. Ләйсән яңгыр булып түгелдең. Һәм сафланды һава. Кояш чыкты. Күрдем шунда дөнья киң икән. Су буенда тал тирәкләр хәтта сәҗдә кылыр өчен иелгән. Мин таныдым сине. Фәрештәм син. Юл күрсәттең, миңа чакырдың. Күңелемә кояш суздың юмарт, һәм сугарды җанны яңгырың. Кочакларга теләп бу җиһанны, кочак җитә алмаслык олы. Кеше булып олы юлга чыктым. Тик һай авыр кеше булуы. Канатыңнан аппак нурлар тама, мәрхәмәтле газиз фәрештәм. Җитәклә син сикәлтәле юлда, ярдәмчем бул зинһар һәр эштә. Кызган, юат, өндә якты көнгә, килдең миңа артык көттереп. Киткәндә дә мин елмаеп китим. Кешеләргә шатлык китереп. Бер балны тапшырыйк та сезгә мине алкышлар яудырыйк әле. Сылдан уңга 19-нчы сан 9 хәрефтән торган сүз. Бу нәрсә дип атала бу? Әйттем такмак, бастым так-так идән тап-тап такмаклап. Бездән эшләр укып та бетергә ирек бирмәдегез. Безнең эшләр такмак тапмак, син дә миңа тап-такмак дигән. Кем беренче басты? Альбина басты шул. Ие, әздән генә калдың, Фернат. Альбина, нәрсә бу? Тиз әйткеч. Бу дөрес! Сезгә тапшырабыз. Тиз әйткеч әйтимме? Мастер-класс күрсәт. Әйдә. Карамалайга чана карамалатырга биргән идем. Карамалаган микән, карамаламаган микән? Карамаласа да апкайт, карамаламаса да апкайт. Афәрин, Фернат, синнән була. Бага, башым бардым баганага. О, җайлыгына. Рәхмәт җегетләр, кызлар, дәвам итәбез алга таба Сулдан уңга. 11-нче сан 3 хәреф. Менә шушындый әйтем бар. Таң ата да
Нам бам бам. Әйе, Альбина бастығы стеймегәсіз. Һәм ул дөрес, киш! Балаларыгыз ничегрәк? Бездә артист булабыз димиләрме? Минем кызда дөресрәге бию җене. Биюче. Әйе. Атнага 7 биеме, 8 биеме ул белмим. Биюдә кайтып кергән юк аның. Әле җитәкчесе теге биюне сыйфатны яхшыртыр өчен аэробика йөргә кушкан. Аэробикага 2 көн барган иде. Кулын каймактырган. Мәйтәм кызым барма инде, бераз ялыйт. Юк, барбер барды. Кулы авырткан килеште. Анда миңа кул кирәкми, анда аяк кирәк ди. Аннары Рафил кызның барганы бар минем, әйбит, мен гастрольгә китә барсам, бер рәсем месаҗы бирә рәсем. Истәлек итеп. Ие. Ул аны кай вакытта әйтә дә, әйтми дә. Или кипкә шалтыратып әйтә. Менә әти сумкаңның менә шул җирендә бер әйбер бар, шуны алып кара әле ди. Ул берәр рәсем була инде. Ясаган рәсем була. Минем өчен дә ул иң кадерле була инде. Гастроль буе. Шулай булмыйча. Әйе. Кайтасыгына килеп сагынып Яхшы әйбәт. Балалар инде хәзер Аллага шөкер үзләре зурлар. Кичерәк вакытта икесе дә җырлап, менә җырга съемкаларда да төшеп, ничектер йөргәннәр иде. Менә хәзер үсә төшкәч, аларның бөтенләй дә ул хәтта интервьюда бирергә бармыйлар, җырламыйлар да, биемиләр дә әлегә, бәлкем бу ниндидер теге әлеге Бер тукталыш. үсеш чырларыдыр инде аларның хәзер үсеш чыры бит инде. Нәкъ шундый, яшьләре шундый. Бөтен премьераларга киләләр, карыйлар, йөриләр, әтиләрнекенә дә, безнекенә дә. Ләкин әлегә алар андый теләкләре, хыяллары юк күренми. Ярар, яхшы. Әминә, сезнең кызыгыз? Минем кызым 13 яшендә театрны бик ярата, һәрбер премьерага килә, калдырмый, биюгә йөри, биюне бик ярата, инде артист булырга бик хыялы бар инде, белмим киләчәктә нәрсә булыр, әле әйтә алмыйм аны. Әйе, балаларыгызга фақат бары тик уңышлар гына, гаиләгезгә иминлек теләп калабыз. Амин, рәхмәт. Кызлар, җегетләр, нәкъ шушы мизгелдә әйтер сүзем шул, без башваткычның яртысына килеп тә җиткәнбез бит. Ие, сөйләшә, гәпләшә. Әз генә тукталыш ясап алыйк һәм кемнең күпме бал җыйганын да яңгыратып үтигән. 4 бал иясе Әминә Галиева. Һәм шулай ук инде Әминә белән әлегә бер тигез дәрәҗәдә 4 бал иясе шулай ук Фирнат Насыйбуллин. Әйе. 2 генә бал өстенлек белән әлегә безнең беренчелекне алып бара Альбина Гайзуллина. Сара күгәрче. Нәкъ шушы мизгелдә чираттагы сорау өстән аска 4нче сан 5 хәреф. Билге, мөхөр, келәймәне башка төрле ничек атарга мөмкин? Фирнат төймәгә бастың син һәм ул җавап Тамга. дөрес, бал синеке, тамга. Бу сүзне әйттегез сез. Ялгышмасам, сезнең ниндидер иҗат лабораториясе бар. Бу режиссерлар лабораториясы, Татарстан, Рәсәйнең төрле почмакларыннан яшь режиссерлар килеп, безнең белән үзләренең командаларына төрле артистларны, төрле типажларны сайлап алып, менә шушы санаулы көннәр арасында, анда 6 көн буламы, 8 көн буламы, ниндидер бер спектакль чыгарга тиешләр инде. Яки берәр кисәк, яки беренче башын, ахырын инде. Һәм узган елны безнең 6 гына көн иде бу лаборатория тамгага. Быел инде безнең тоташ 8 көн бирделәр. Һәм без анда әлбәттә рәхәтләнеп эшләдек. Һәм менә шушындый лабораторияларда безнең театр артистлары бик теләп, бик яратып катнашалар. Ничектер менә яңа рух кирип китә, ниндидер теге үсеш эчендә. Диш башлана театрда. Режиссер эчендә бу чорда Рафи беләсеңме, менә безнең труппа 4кә бүленә. 4 режиссер килә бит инде, бу елда 4 килде. 4кә бүленәбез, театрның 4 почмагында. Кемдер файда, кемдер кече сәхнәдә, кемдер зур сәхнәдә, кемдер кая. Кемдер урамда, гомумән. Әле урамда булды бу Урамда булды әле интергатауленның бүген. спектакле, дөрес әйтәсең Альбина. Кем аның мәтәле машинада уйнаган чырлары бу теге Менә моментлары шундый булды. теге күренеп тора, менә театрның шулай яшәгәне, һәр почмакта тормыш кайный тегендә, һәрберсе кыртлар кебек нәрсәдер. Бал кыртлар шикелле. Йөриләр әйе. Нинди сайтлар аша карарга мөмкин сездәге булган вакыйгаларны, сезнең театр турындагы мәгълүматларны тамашачылар кайлардан карый ала? Безнең инде ул Инстаграмы бар театрның, аны күрергә була.
Яхшы. Афиша, репертуар, яңалыклар. Сайт бар име? Сайт бар театрның айы. Abdulkarim.ru. Кореев театр сайтына кіріп әйі барысында Барлык барлык мәгълүматларны. яңалыкларны, мәгълүматларны, безнең театрыбызның нәрсә белән яшәгәнен, барысында шул әлбәттә сайтка кіріп белә ала тамашачыларыбыз. Кореев театрының бар яңалыкларын күзәтеп барыгыз. Киттек алга таба. Сулдан уңга 18-нче сан 4 хәреф. Бу авыр сорау булыр. Шуның өчен бу сорауга җавап тапкан уенчыга мин тапшырам 2 бал. 2 бал. Тимердән ясалган сугышчы киеме. Ничек атыйбыз? Менә тарихи спектакльләр. Булмый тормый бит инде, тарихи спектакльләр куела. Бу спектакльләрдә бу киемне киеп алырга мөмкин. Тимердән, күннән да булырга мөмкин бу тимердән ясалган сугышчы киеме. Ургычтасы мен хасаның кальчугы. Түгелме? Әйдә калдырып торыйк әле. Әйдә, Калдырып торыйк. Алайса мин чираттагы сорауны яңгыратырмын. Сезгә өстән аска 8-нче сан 8 хәреф. Бер күктә 2 ай булмый, бер күңелдә 2 нәрсә булмый. Альбина төймәгә басты һәм җавап Мәхәббәт. мәхәббәт инде шулай булмый ни. Афәрин 1 бал. 1 бал. Кызлар, егетләр, мәхәббәт дигәннән, мәхәббәт турындагы спектакльләрегез күпме? Безнең инде ай сайын яңа премьера чыгарабыз без. Гел мәхәббәт турындагы. Әй, һәм барысы да мәхәббәт турында. Чөнки бу дөнья мәхәббәтсез бармый. Шуңа күрә безнең һәрбер пьесабызда да ниндидер мәхәббәт җипләре, мәхәббәт линиялары күренә. Мәхәббәтсез яшәү Мәхәббәтсез бармый. дөнья сансыз дип тә әйтеп Дөрес. куярга мөмкиндер. Шунда мәхәббәт, сөйгән ярга мәхәббәт, туган якка мәхәббәт, дөньяга Әтигә. мәхәббәт. Кызлар, егетләр, 18-нче санга кире кайтыйк әле. Тимердән ясалган сугышчы киеме дидем. Әйтеп карыйм әле. Әйтеп кара әле. Көбе. Дөрес! Көбе. Дөрес! Көбе, 2 бал иясе финал дөрес. Чираттагы сорау булыр алайса, сулдан уңга 7-нче сан 5 хәреф. Күперчек. Күперчек. Альбина? Басма. Дөрес, басма. Дөрес. Менә мондый күперчекләр бик еш файдаланыла театрда. Шулай бит име? Әйе. Менә яшьләр шушы басмага басып. Галия Бану спектаклендә безнең спектаклендә бигрәк тә матур җырлар. Әйдә, Лүфир. Әйдә әле, әйдә. Әйтеп карыйм әле. Җәй көнендә рәхәт була, болыннарда уйларга. Әйдә бергә җырлыйк әле, дуслар килгән тылларга. Ямьле таллар арасы сайрый былы-былы балласы. Ямьле туй буе, кышлар сайрый көн буе. Ямьле таллар арасы сайрый былы-былы балласы. Ямьле туй буе, кышлар сайрый көн буе. Әфәрин кызлар, җегетләр! Өчегезгә дә бершәр бал биреп куйым әле. Рәхмәт үзегезгә матур җырлар белән сөендергәнегез өчен. Шушы җыр дулкынын далга таба дәвам итик. Өстән аска 10-нчы сан 2 хәрефтән торган сүз. Мәкалдә бер сүз төшеп калган. Шушы сүзне белергә кирәк. Илне ашаган егеттә көй булмый, шабак ашаган шуртанда нәрсә булмый? Бар иттер ул, ит. Фернанд туры килергә мөмкин бу. Ләкин моны ит дип әйтеп булмый. Бу башта була инде бу үзе. Ми булмай. Мие, тимәгә басып әйтергә кирәк әлбәттә. Ми булмай. Дөрес, Фернанд, тимәгә бастың син, һәм җавапны да синнән кабул итәбез дә, 1 балны сиңа тапшырабыз да. Афәрин! Чираттагы сорау сулдан уңга 14-нче сан 4 хәреф. Тагын бер мәкаль. Бу мәкальдә шулай ук бер сүз җитми. Әрекмән кәбестә булмас.
Альбина? Әдәм нәрсәдер булмас. Адам фәрештә Фәрештә булмас. Дөрес. Һәм бер балны Альбина сиңа тапшырып куябыз ямы шушы мезгилдә. Театрыгызның үз тарихы бар. Менә шуннан да Кариев әйткәнчә алтын хәрефләр белән язып куярга була. Нинди казанышларыгыз бар бүгенге көндә? Менә әле күптән түгел генә безнең хикмәт әкиятләре спектакле бит инде балалар фестивале номинациясы булды дип истә калды бит инде. Әйе, икенче бөтен Россия федераль фестивале Да, булды. федерация дигән фестивальдә. Федерация дигән фестивальдә зур дәрәҗәле урыннар алып кайттылар. Шундый. Шушы спектакль Төркиядә узган инде. Назим Хикмәт исемендәге Дуслык премиясына. дуслык бүләгенә лаек булды. Яхшы. Чираттагы сорау үстән аска. 18нче сан 6 хәреф. Драматургия әсәрләрен билгеле бер даирә өчен сәхнәдә уйнап күрсәтү нинди театр дип атала, иптәшләр? Нәрсә хоры диләр? Нәрсә музыкасы, нәрсә театры? Әминә, искә төштәллә. Камера. Шулай белмәли, камера! Камера! Тамашачылар ешрак килсен иде безгә, безнең театрыбызга. Шуннан да безнең театрыбызның хәзер үз тамашачысы бар. Һәм менә безнең һәрбер премьерларыбызны килеп, менә шул үз тамашачыбыз килеп карап йөрсеннәр иде. Тамашачыларыгыз күп булсын, үзегезне Амин, шулай килгән. булса. Жюригенә килеп карагыз. Спектакльнең ахырында безнең алкышлар озак дәвам итә. Дәвам итә. Ярар, Басып дәвам итә. Озак булып, озак итеп кул чабалар. Аны бит мәҗбүриләп булмый тамашачыны. Әйе, Әгәр дә ярар. ул ошатмаса, сиңа кул чапмый ул тамашачы. Әле безнең театрда Рафил беләсезме юкмы? Тагын бер оешма эшли, ул да булса Калип. Яшь буын иҗатчылар җыены. Бит монда шагыйрьләр, композиторлар, биючеләр, режиссерлар, менә әле яңа гына безнең җыр ниебездә бит Гала концертлары узып китте. Бу ниндирәк фестиваль булды? Бу бик зур фестиваль булды. Безнең җыр аларның шулай ук ул нишәдер бүлемнән торды, нишәдер алар этаптан торды, кемнәрдер төшеп калды, кемнәрдер өстәлдеп, менә шулай итеп. Ләкин бик матур чара узды. Һәм менә без шушы Калип дусларыбыз белән бер түбә астында, Кариев театры һәм Калип бер түбә астында бик дус тату яшәп ятабыз, бергә иҗат итәбез. Шулай менә Фирнат хәтта аларның бер проектларында катнашты. Ялгышмасам әйе. Менә март аенда безнең бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган спектакль булды. Ул да булса яшь режиссер Гөлназ Минкинны куйдыганы. Ул хәзер вакытта Мәскәүдә белем ала. Театр өлкәсе буенча бит инде бәлки беләсездер дә. Ул Виктор Франкның «Сказать жизни да» дигән психологик автобиографик әсәре буенча аны куйды. Аның безнең исеме Яша дип барды инде. Бу Auschwitz лагерындагы фаҗигалар, Auschwitz лагерындагы кешеләрнең менә тәненнән салкын йөгереп китте. Бик фаҗигалы хәлләр анда булган икән, ләкин бу фаҗиганы, бу хәлне 70-80 елларга кадәр халыкка чыгармаганнар. Чөнки белән монда әйтеп бетергесез ни? Менә шундый авыр шатлар. Жан üşüткеч вакыйгалар. Жан üşüткеч. Чираттагы сорау үстән аска 12нче сан 7 хәреф. Фамилиясе кирәк. Ул әле өйләнмәгән иде, әсәренең авторы. Финат. Җавап. Исхакый. Исхакый. Һәм ул дөрес. Балны сезгә тапшырабыз. Сезнең театр бу авторның әсәрләрен яратып сәхнәләштерә дип беләбез. Кәҗүл Шитек әсәре сезнең театрда куелды шулай бит имам. Бик халыкчан. Мин әйтерим, бу спектакль түгел, бу дини дәрес һәм спектакль. Дәрес спектакль диярбез. Монда Корбан гайтын иш барлыкка килгәне бит инде, нинди бәйрәм икәнен бөтенесе аңлатылып тасвирлана. Әйе. Башваткыч тапшыруын караучы балалар булса, Кариев театры сезне көтеп кенә тора инде, рәхим итегез. Сулдан уңга 15нче сан 5 хәреф. Шигырьдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк. Әйләнә. Альбина басты беренче. Альбина беренче басты. Әйләнә сәхнә, әйләнә, борылып кирип китә. Иҗатларны, гомерләрне изгәләп телеп китә. Әүвәл Файзуллинның «Әйләнә сәхнә» дигән
Әсәріннән. Əsərindən. Şiirindən. Şiirindən da şulay. Əfərin üzünüzə, əfərin. Evet. Səhnəyə çıxanda qovşау деген әйбер бармы ул сездә гүмме? Yox, Rafil. Миңа Булмас ди. калса зур РСФСР артистларда каушыйлар. Сәхнәгә чыкканчы. Сәхнәгә чыкканчы каушау ул табигый хәл. Әмма сәхнәгә чыккач артист каушарга тиеш түгел. Түгел. Сәхнәдә артист каушый икән, димәк инде бу Бу артист түгел инде бу. артист түгел инде бу. Үзе эшчән булып чыга бу. Әлбәттә. Әйе. Бу бит тере жан. Әйе. Ул каушамай, дулкынламай, булдыра алмай. Битараф булып чыгып булмый бит сәхнәгә. Әйе, димәк, сездә Әгәр дә- дә син битараф икәнсең, әлбәттә каушамыйсыңдыр бәлки, әйме? Әйе. Каушау күңелдә бар икән, димәк син Битараф җаваплылык түгел. тоясың Җаваплылык дигән. Әйе, тоясың, дөрес, әйе. дөрес. Әйе, чыннан да шулай. Сәхнә дигәннән, без менә Алафузов театрыннан соң бик озак кына Әкият Курчак театры бинасында яшәдек. Без Шунда ул театрга эшләдегез. бик рәхмәтлебез. Аның сәхнәсендә бик күп кенә спектакльләр уйнадык без. Чыгардык, Әйе, күп кенә алар белән бик тату яшәдек. Аның директорына Аркадий Карбаев. Карбаевка әлбәттә без бик рәхмәтлебез. Башваткыч тапшыруның ахыргы соравы, сулдан уңга 20 сан, 7 хәреф. Польшаның баш каласы. Варшава! Варшава, һәм ул дөрес. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, безнең башваткыч тапшыруының бүгенге сораулары әйтелеп бетте, җаваплары беленде. Һәм шушы мизгелдә кемнең кайсы уенчының ничә балл җыйганын да әйтеп китсәк, бик дөрес булыр. 7 балл иясе Әминә Галиева. Әминә, алкышлар сезгә 7 балл. Бераз гына өстенлек белән 10 балл иясе Фернанд Насыйбуллин. Һәм инде уеныбызның җиңүчесе 11 балл бары тик Альбина Гайзуллина. Сезне бүләкләр киштәсе яна чакырып алам. Рәхим итегез. Менә. Ай. Икенче номерлы сан астындагы бүләгебез. Бу бүләк Яңа гасыр телерадио компаниясыннан махсус башваткыч өчен әзерләнгән бүләк бу. Сез бу бүләкнең хуҗасы булдыгыз. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт! Бик зур сәламнәрем тамашачыларга, яраткан тамашачыларыбыз, ташламагыз безне. Килегез, һәр вакытта сезне көтеп калабыз. Сезнең җылы алкышларыгызга без һәр вакытта сусап торабыз. Рәхим итегез театрга. Эй, рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Әйдә оттырабыз. Ана китте. Бара. Кара. Ай, алтынчы номерлы сан. Шушы бүләкне кабул итеп ал безнең башваткыч тапшыруыннан. Рәхмәт, Рафил бик зур. Үзегезгә рәхмәт. Сезгә иҗади уңышлар юлдаш булсын. Гөр шулай халыкны тәрбияләп, халыкны күңелен күреп яшәргә язсын. Бергә әлбәттә халыкны тәрбиялик. Мәдәнияткә, әдәбияткә, сәнгатькә тартыйк. Театр ишекләре әлбәттә сезнең өчен һәр вакытта да ачык, хөрмәтле тамашачылар, рәхим итегез. Һәм менә бер генә сәламым бар. Без инде җитәкчеләргә сәлам әйттек, театр җитәкчеләренә шулай бит. Әлбәттә bütün хезмәттәшләргә сәлам, bütün җитәкчеләргә сәлам. Һәм инде менә әлбәттә әниемә сәлам әйтәсе килә. Ул да булса, Яшел Үзән районының Норлат авылында яшәүче Әминә әниемә бик зур кайнар сәлам. Сәлам Әминә апа. Әнием рәсига бүләк булды. Һәм инде үз яныма чакырып алам, Альбина сезне рәхим итегез. Сез бу тапшыруның җиңүчесе. Без алкышлап куябыз, кызлар, җегетләр. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт тә. Менә уенның шартлары бар бит. Ие. Кемдә кем шушы уенда беренче урынга чыга, иң күп балны җыя, без тәкъдим итәбез супер уен. Башваткыч тапшыруын карап барам, әйме? Һәм менә шулай чыккан мәкаләләрне кайсы вакытта шулай бик уйлап карыйм, ләкин анда сез әллә чынлап, әллә юри бик катлаулы мәкаль куясыз. Һәм шуңа күрә мин менә теге кулың иң яхшысы кулда кыш булуы, шулай бит күктәге торна булганчы. Шуңа күрә мин кулдымдагы кышымны тотам да кайтып китәм. Яра. Мәкаләләр әллә каян алынмы инде? Нәқи Сәнбәтнең 3 томлыгыннан алына. Менә. Менә мәкаләләрнең теге авыр дип әйтәсең син, аның машинасы да бик җиңел түгел шул.
Ие. Шулай да уйлап карамыйсыңмы? Yok, uylamayım Rafil. Шуның белән кайтып китәсеңме? Әлбәттә. Ярар. Шükür итеп кайт. Ихтыярың, без сиңа алкышлыйбыз, син җиңүче. Рәхмәт. Рәхмәт. Үземнең хезмәттәшләремә рәхмәт җиткерәсем килә. Шулай бергә матур иттереп уйнадык. Рәхәт булды, күңелле булды шундый. Һәм театр җитәкчеләренә шулай ук рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Ничектер менә алар безне һәр вакытта да шулай саклап, яклап торалар. Без бергә дус тату, бердәм коллективта шундый рәхәтләнеп, күңел җылысы табып эшләп ятабыз, хезмәт итәбез, халыкка хезмәт итәбез. Һәм инде зур сәламнәрем һәм рәхмәтләрем минем гаиләмә, ике яктан да әтигәниләребезгә бик зур рәхмәтләрем һәм сәламнәремне җиткерәсем килә. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, безнең янда гел безнең күңелләребезне җылытып торганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бүген бездә кунакта Габдулла Кариф исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театр артистлары кунак булдылар. Бу театрга тагы да матур-матур спектакльләр, яңа драматурглар һәм шәп режиссерлар насыйп булсын. Уңышлар гына телибез үзегезгә. Сау булыгыз!